Hayırlı erте эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Авылның киләчәге нинди булыр? Төбәкләрдә яшәүче татар эшмәкәрләре җыены, тәҗрибә мәйданы. Үзебездә ашамлыклар һәм товарлар эшләп чыгаруны арттыру бурычы куелды. Тәтеш эшмәкәрләренең башлангычы. Тинчурин театрында яңа премьера Илгиз Зәйниев әсәре буенча Мәдинә спектакленең ачык репетициясе үткәрелде. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстан Республикасының җитештерү комбинатларында һәм иң ире бүлү үзәгендә булды. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Компания йөрәк кан тамырлары, неврология, офтальмология, йогышлы вирусқа каршы препаратлар һәм башка фармакотерапия юнәлешләрендәге дару препаратларын җитештерә. Шулай ук медицина әйберләре, җый хирургия материаллары әзерләп чыгара. Бүгенге көндә биредә 131 дару препараты ясала. Хәзерге вакытта завод штат режимында эшли. Предприятие берничә айга чимал, компонентлар һәм чыгым материаллары белән тулы күләмдә тәэмин ителгән. Санкцияларга бәйле рәвештә завод дару препаратлары өчен компонентлар, шулай ук лаборатор анализ өчен чыгым комплектлау детальләре белән тәэмин итү максатыннан яңа логистик чылбырлар төзү эшен башлады. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Майский теплица комбинатында булды. Ул җиләк, җимеш, кыяр, помидор, яшел тәмләткечләр җитештерү буенча теплицаларны карады, шулай ук энерго үзәгенең эше белән танышты. Татарстан президентын Зеленодольск районы башлыгы Михаил Афанасьев һәм җаваплылыгы шикләнгән Майский җәмгыяте генераль директоры Илшат Ганиев озата йөрде. Майский теплица комбинаты грунт яшелчәләре уңышы буенча Россия лидеры. Җитештерү күләме елына 43 мең тонна яшелчә. Предприятиедә 862 кеше эшли. Майский җәмгыяте генераль директоры Илшат Ганиев хәбәр иткәнчә, Казан халкын һәм якын тирә районнарда яшәүчеләрне яшелчә белән тәэмин итү максатларында комбинат авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә актив катнаша. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шулай ук Яшел үзәндәге X5 Retail Group бүлү үзәгендә булып, азык-төлек запасы. Шул исәптән беренче чиратта кирәкле товарларга бәйле вазгыятьне бәяләде. Бүген биредә 6000 төр продукция тәкъдим ителгән. Соңгы көннәрдә шикәр, карабыдай һәм онга ихтыяҗ зур. Компания өчен төп тәэмин итүче Зәй шикәр заводы. Ул үзлексез тәэмин итеп тора. Складта тәкъдим ителгән товарларның 32%-ын Татарстан җитештерүчеләре алып тора. Тулайым продукция чагыштырмасы турында сөйләсәк, 60% Россиядә җитештерелгән товарлар, 40% Россиядә җитештерелә торган чит ил маркалары. Шулай ук бүген Рөстәм Миңнеханов ТМК Group заманча логистик үзәген карады. Биредә сөт продукциясының һәм ярым фабрикатларының төрле төрләре саклана. Айзилә Батырханова Татарстан президентының матбугат хезмәте белән берлектә махсус Татарстан яңалыклары өчен. Татарстанда соңгы дөнья күләм вакыйгалар фонында мәгълүмати куркынычсызлыкны тәэмин итү буенча чараларны көчәйтү кирәклеге артты. Бу хакта Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстан Республикасы Иминлек советының планнан тыш утырышында хәбәр итте. Президент белдерүенчә, соңгы вакытта мәгълүмат кырында булган күп мәсьәләләр иҗтимагый сәяси хәлне тотрыксызландыруга юнәлдерелгән. Шуңа да җәмгыятьтә тотрыклыкны тәэмин итү, социаль киеренкелекне киметү иң мөһим бурыч. Наша задача в текущей ситуации принять и незамедлительно реализовать исчерпывающий комплекс организационных и правовых мер для обеспечения устойчивости системы безопасного функционирования социальной и экономической сфер региона. Татарстанда айрым категория гражданнар өчен COVID-19-га каршы мәҗбүри вакцинация 14 марттан гамәлдән чыгарылды. Тиешле карарны Роспотребнадзор җитәкчесе Марина Потяшина имзалады. Баш санитар табиб билгеләп үткәнчә, хәзер мәҗбүри вакцинацияләнергә тиешле гражданнар өчен күмәк иммунитет дәрәҗәсе 80%-тан артып китә. Карар шул рәвешле үз көчен югалтты. Шул вакытта медицина учреждениеләрендә вакцинация һәм ревакцинация дәвам итә. Республика халкы прививка ясата.
Mobil һәм куркынычсыз Роспотребнадзор бүген кулланучыларга консультация бирә. Хокукларны яклау буенча кайнар линия эшли башлады. 25 мартка кадәр белгечләр цифрлы финанс хезмәтләре турындагы сорауларга җавап бирә. Бүген барлык татарстанлылар да диярлек мобиль банклардан, кушымталардан, цифрлы хезмәтләрдән файдалана. Гамәлләрне куркынычсыз итү, шулай ук башка сорауларга иртәнге сәгать 9-дан кичке 5-кә кадәр җавап бирәләр. Татарстанда Украинадагы махсус операция фонында провокацияләр саны арткан. Бу хакта Россия федераль куркынычсызлык хезмәтенең Татарстандагы идарәсе хәбәр итә. Татарстанлыларга республика тормышы өчен мөһим булган объектларга карата терроризм куркынычы турында ялган хәбәрләр килә башлаган. Украина элемтә операторлары номерларыннан Россия кораллы көчләре хәрбиләре турында мәгълүмат җыючы, шулай ук Татарстанда санкцияләнмәгән митинглар һәм йөрүшләр уздыруга чакыручы шалтыратулар саны арткан. Электрон хәбәрләрне масса күләм тарату һәм телефоннан шалтыратулар, Россия армиясын дискредитацияләүче фейклар тарату, шулай ук Россия гражданнарын вербовкалау өчен кулланыла. Мондый провокацияләргә бирешмәскә һәм алынган мәгълүматны җентекләп тикшерергә, провокацион материаллар турында хокук саклау органнарына вакытында хәбәр итәргә кирәк, дип кисәтәләр ведомствода. Иреклеләр һәм җәмәгать эшлеклеләре Донбасста яшәүчеләргә булышуда берләшергә чакыра. Масса күләм мәгълүмати сугыштан котылуның төп юлы берләшү. Украинага бәйле фейклар безнең әхлакны, безнең җәмгыятьне какшатуга, безнең җәмгыятьне таркатуга, бәхәсләр, дошманлык тудыруга, бер үк вакытта кешеләрдә шым таратуга, психиканы бозуга, истерик хәлгә җиткерүгә юнәлдерелгән. Хәзер Украинадагы хәл турында шундый ялган мәгълүматлар таратыла дип исәпли Диалог автономияле коммерцияле булмаган оешмасының стратегик юнәлешләр үсеше буенча җитәкчесе Тимофей Ви. Татарстан Республикасының Иҗади яшьләр академиясе президенты Никита Баталов мондый фикерен белдерде. Без үзебезнең хезмәттәшләр кебек үк коммерцияле булмаган секторда төрле проектлар өстендә эшлибез. Ә хәзер без берләштек. Гади булмаган вакытта ярдәм кирәк булучыларны ташламыйбыз. Хәзерге вакытта мы вместе, без бергә дигән гуманитар ярдәм штабы эшли. Һәркем Донецкий һәм Луганский халык республикаларыннан мәҗбүри күченеп китүчеләргә хәлдән килгәнчә булышлык күрсәтә ала. Әйдәгез бер-беребезгә теләктәшлек күрсәтик, бергә булыйк, дип аңлатты Татарстан Республикасының Иҗади эшләр академиясе президенты Никита Баталов. 16-18 март көннәрендә 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены уза. Быел әлеге җыенда Россия Федерациясының 40 регионыннан, шулай ук Татарстанның 500 кеше бизнес вәкилләре һәм хуҗалыклары җитәкчеләре катнаша. Шул чарага әзерлек уңаеннан Бөтен дөнья татар конгрессы матбугат конференциясе оештырды. Авылның иң зур байлыгы җир. Бүгенге көндә авылның үсеше ул кече эшмәкәрлектә. Татар эшмәкәрләре җыенын оештыруның төп сәбәбе татар авылын, авылларда телебезне, динебезне, гырыф-гадәтләребезне саклап калу. Эшмәкәрләр җыенында Россия төбәкләрендә җитештерелгән продукция һәм халык кәсебе товарларыннан татар базар күргәзмә ярминкәсе була дип белдерде оештыручылар. Şəxsi xucalıqlarda azıq birdən sifatlı, ikinciden özü üçün yetiştirilən tovarlar üçün yetiştirilən, üçüncüdən artığın şəhərgə getirib sata bilir. Buna bu için bunu zordan uylarla gerek. Onlar özləri tabışalıqat işlər, aradaşlar tügül. Onları üretirge gerek bu cümlede. Şimdi de Tatarstanda da, Rusya'da da 50% valvi dahod yıllık şu şəxsi xucalıqlarda yetiştirilir. Tatar Gımır Bakı özünün azıqın yetiştirgen Bismillah bilen sifatlı idi. Hem bu yönelişte bizge yaşlarımızı, Bismillahlı yigitlerimizni üretirge gerek. Niçin gidip avuldaşlarga yardım etu mexanizmları. Бу элеваторында күзеннән кабул ителеп, тиешле дәрәҗәдә киптерелгән, сакланган ырлыкны хуҗалыкларга озата башладылар. 100 тоннага кадәр төяп җибәрәләр, ә моңа чаклы ырлыклар җентекләп тикшерелә. Барлык партия ырлыкларының тикшелеше 92-95% тәшкил итә дип белгечләр. Бу турыда тулырак киләсе сюжетта карагыз. Завод лабораториясендә бөртекләрнең дымлылыгын, чисталыгын, тишелешен, сәламәтлеге торышын һәм башка күрсәткечләрне ачыклау өчен барлык заманча җиһазлар бар. Һәр процедураны башкаруның бөтен нечкәлекләрен әйдәп баручы белгеч Рамилә Гыйбадуллина белә. Биредә ул инде 15 ел хезмәт куя. Полный анализ ясыйбыз. Һәрбер партиядан, һәрбер соттан язгы чәчүгә инде без куйбыз.
Сертификацияләүгә анализ тәтеш лабораториясендә үткәрде. Ягъни кулланучыга барып җиткәнче орлыклар җентекләп тикшерелә. Белгечләр шәчүлекнең сыйфаты буенча тулы гарантия бирәләр. Барлык партия орлыкларның тикшерелеше 92-95% тәшкил итә. Бүгенге көндә бездә 9 төрле яровой семена бар, 9 сорт. Бер яңа сортлар бар, бүләк, бурлак, иделле дигән. Тойковская надежда дигән сорт бар, самарский сорт. Ульяновский сортының 2 репродукциясе бар. Ульяновский институтының. Шулай үзе безнең Татарстан институтының, ягъни тәҗрибә институты сортлары. Шәчүлек алырга килүче машиналар агымы көннән-көн арта. 100 тоннага кадәр дә тиеп җибәрәләр. Көненә 160 тонна ырлык озату мөмкинлеге бар. Быел кар белән көрәшүгә дә күп көч куярга туры килгән. Склад яннарында кар катлама калынлыгы 1 метрда 70 сантиметрга җиткән. Аны үз көчләре белән чыгарганнар. Предприятиедә 60 кеше хезмәт куя. Әлегә бер сменада эшлиләр. Бүгенге көнгә ырлыкның 80% әзер. Аларны хуҗалыкларга озата башладылар инде. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Үзебездә ашамлыклар һәм товарлар эшләп чыгаруны арттырырга республика предприятиеләре алга шундый бурыч куеп эшли. Әйтик, Тәтеш районында әзерләнә торган минераль су Татарстаннан читтә дә яхшы билгеле. Чит ил товарларын тагын нинди продуктлар алыштыра ала? Хәбәрчебез белеште. Тәтеш районның Олы-Тархан авылында минераль суны савытларга тутыру буенча уникаль предприятие 5 ел элек эшли башлады. Фәнни геологик эзләнүләр уңай нәтиҗәләргә китерде. Бер җир асты территориясендә минераль су төрләре составлары буенча төрле микроэлементларга бай. Можно с уверенностью сказать, что наши воды ничем не уступают импортным аналогам. Халыкара сертификатлаштыру тагын да яхшырак нәтиҗә күрсәтте. Чит ил аналогларыннан аермалы буларак, безнең суда химик кушылмалар юк. Күптән түгел заводта лимонад җитештерү линияләре эшләтеп җибәрелде. Минераль суның сыйфаты яхшы, сәламәтлеккә файдалы. Предприятиенең җитештерүчәнлеген арттыру өчен куәтләр җитәрлек. И объемы производства можем увеличивать и обеспечить. Без җитештерү күләмен тагын да арттыра алабыз. Чит илләрдәге конкурентлардан азат ителгән мәйданнарда эшне оештыру мөмкинлекләре зур. Шуңа йөз тотабыз. Предприятие җитәкчесе Тимур Берников фикеренчә, нәкъ менә хәзерге вазгыятьтә чималдан да, технологияләрдән дә, чит ил валютасы курсыннан да бәйсез булу кирәк. Бу җитештерүне арттыру мөмкинлеген бирә. Нашей российской экономике в кратчайшие сроки Безнең Россия икътисадына кыска вакыт эчендә бергә тупланып җитештерү өчен мөмкинлекләр булдырырга кирәк. Чимал бар. Без җитештерү өлкәсендә чит илләргә бәйле булырга тиеш түгел. Биредә Россия һәм Кытайда ясалган агызу линияләре кулланыла. Көнбатыш илләрнең катнашы юк. Дәүләт ярдәме белән мондый заводлар күбрәк булса, киштәләрдә чит ил товарларына ихтыяҗ да булмас иде, дип саныйлар предприятиедә. Искәндәр Гыймалдинов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Софиуллин, Татарстан яңалыклары, Тәтеш районы. Иртәгә 16 мартта парламентарийлар Дәүләт Советының чираттагы утырышына җыела. Көн тәртибенә нинди мәсьәләләр кертелгән? Парламент хәбәрләре турында тулырак Алия Галиуллина. Көн тәртибендә бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил доклады. Ирина Волынец узган елда кергән төп мөрәҗәгатьләр, балаларның хукукларын, законлы мәнфәгатьләрен үтәү мәсьәләләре турында сөйли. Шулай ук хуҗасыз хайваннар мәсьәләсе буенча да фикер алышалар. Законодательство федеральное, да и наше тоже, назвать совершенным нельзя. Противоречие между заложенным в нем принципом гуманности и реальным положением дел напрямую сказывается на жизни и здоровье граждан. Дәүләт Советы утырышына парламент комитетлары да әзерләнде. Халык ышанычлылары балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә куркынычсызлыкны тәэмин итү мәсьәләләрен тикшерде. Балалар омбудсмены докладын тыңлады. Мәгариф, фән, мәдәният һәм милли мәсьәләләр комитетында туган телләр буенча яңа дәреслекләр чыгару һәм аларны федераль исемлеккә кертү турында сүз барды. Республиканың мәктәпкәчә һәм гомуми белем бирү оешмаларында куркынычсызлыкны тәэмин итү парламентның законлылык һәм хукук тәртибе комитеты игътибар үзәгендә булды. Узган елның май айында башкаланың 175-нче гимназиясендә ату нәтиҗәсендә 7 бала, 1 укытучының гомере өзелде. Тагын 2 дистә кеше төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алды. Ул чакта ил һәм республика җитәкчелеге профильле ведомстволардан терроризмга каршы яклауны тәэмин итүне таләп итте.
Парламентарийлар бу мәсьәләне контроль сыйфатында күтәрде. Мәгариф объектларының техник яктан террорчылыкка каршы системалар белән тәэмин ителеше буенча элеккечә үк җитешсезлекләр күп дип билгеләп үтте Мәгариф һәм фән министры урынбасары Рамил Хайруллин. Кайбер учреждениялар сигнал системасы яки хәбәр итү һәм эвакуация белән идарә итү системалар белән җиһазландырылмаган. Аерым балалар бакчалары һәм мәктәпләр сак постлары, объектка кергәндә капкалар янында керү белән идарә итү һәм контроль системасы белән җиһазландырылмаган. Мондый хәлнең төп сәбәпләреннән берсе буларак Мәгариф һәм фән министры урынбасары саклау чараларына акча җитмәүне атады. Татарстанда бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил доклады балаларның хукукларын һәм законлы мәнфәгатьләрен үтәүгә багышлана. Аның төп тезисларын Ирина Волынец социаль сәясәт комитеты утырышында хәбәр итте. Узган ел балалар омбудсмены адресына 2000-нан артык мөрәҗәгать кергән. Бу 2022 елга караганда 19%-ка күбрәк. 357-дән артык гражданны кабул иткәннәр. Балалар омбудсмены социаль түләүләр мәктәп, балалар бакчаларына, бигрәк тә ясле төркемнәренә урнаштыру. Шулай ук Мәгариф учрежденияларында низаклы хәлләр буенча мөрәҗәгатьләр буенча чыгыш ясый. Растающая обеспокоенность родителей вопросами психологической безопасности образовательной среды говорит о необходимости проведения в школах внутренней диагностики сложностей по противодействию конфликтам, повышения компетенции педагогов в работе с родителями, подростками, по снижению у детей агрессии, уровня тревожности, активного развития служб медиации в школах. Бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил республика парламентына балик булмаганнарга алкогольсез энергетик эчемлекләр сатуны тыю инициативасы белән мөрәҗәгать итте. Документ тикшерелә. Ирина Волынец республикада балалар хукукларын тәэмин итүгә юнәлдерелгән 14 проектны гамәлгә ашыру турында җентекләп сөйләде. Комитет утырышында физик культур һәм спорт турындагы республика законына үзгәрешләр каралды. Закон проекты республика законнарын федераль законнарга туры китерү зарурлыгына бәйле рәвештә әзерләнгән. Әйтик, спорт әзерлеге алып баручы учреждениялар өстәмә белем бирү программаларын гамәлгә ашыралар. Педагогик хезмәткәрләргә тиешле хукуклар һәм вазифалар бирүдә мөһим. Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышында халык ышанычлылары туган телләр буенча дәреслекләр чыгару һәм аларны федераль исемлеккә кертү мәсьәләсе буенча фикер алышты. Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин республика мәктәпләрендә 5 телдә укыту һәм тәрбия эше оештыруларын искә төшерде. Тагын 8 тел өйрәнү предметы булып тора. Моннан тыш, йөзләп якшәмбе мәктәбендә телләрне һәм 25 милләт мәдәниятын өйрәнәләр. Республиканың мәгариф киңлегендә татар теленә тәрҗемә ителгән 79 уку басмасы кулланыла. Уку басмаларын рус теленнән татар теленә тәрҗемә итү Татарстан китап нәшриятына йөкләнә. Обеспечение школ печатными и электронными образовательными и информационными ресурсами регламентируется Федеральным законом образования в Российской Федерации. В соответствии с законом организация обеспечения муниципальных образовательных организаций учебниками и учебными пособиями относится к полномочиям органов государственной власти субъектов Российской Федерации. Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов Мәгариф һәм фән министрлыгының мәктәпләрдә туган телләр буенча заманча дәреслекләрне әзерләү һәм гамәлгә кертү буенча эшен югары бәяләде. Балаларны туган телдә укыту һәм тәрбияләү буенча реаль максатларга ирешү өчен башка юнәлешләр буенча да эшне көчәйтергә кирәк. Без ата-аналарны балаларның туган телен белүләре белән кызыксындырырга тиеш. Моның өчен белемле җитәкчеләр, үз фәнен яратучы укытучылар кирәк. Парламентарийлар һәм төзүчеләр профильле комитетның күчмә утырышында эскроу, ягъни банкта махсус счет ачу юлы белән күп фатирлы йортлар төзү буенча фикер алышты. Алар төзелеш компанияларының берсендә әлеге актуаль теманы җентекләп тикшерде. Узган атнада Мәрхәмәт Милосердие хатын-кызлар депутатлар төркеме Идел буе төбәкләре парламентларыннан мөһим закон чыгару инициативаларын эшләү буенча коллегалары белән стратегик сессия үткәрде. Дәүләт Советында комитетлар каршында эшләп килүче эксперт советлары җыелды. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Шигули Россия проекты үз эшен күптән түгел башлап җибәргән иде. Әлеге проектта Татарстан Республикасы вәкилләре дә катнаша. Әмир Мәҗитов музеенда бизәкләр кулланып, республикабызның территориясен чигеп күрсәттеләр. Безнең хәбәрчебез бәйге турында тулырак белешеп кайтты.
Шигуля Россия проекты үз эшен 1872 елда башлап җибәрә. Ул чорда Мәскәү институтында укыган кызлар Россия картасын чиккән, ә бүген исә һәр төбәк, һәр республика һәм һәр өлкә үз территориясендәге милли бизәкләрне кулланып шигүләр ясый. Проектның шартлары буенча һәр төбәк 15 мартка хәтле үзенең картасын эшли һәм бирә Чувашиягә, һәм аннан соң бер зур карта төзелә бөтен төбәкләрдән, һәм ул бөтен регионнарда, Россиянең регионнарында күргәзмә булып килә. Бәйгенең максаты бар милләтләрне берләштерү, милли шигүне саклау, Россия тарихын популярлаштыру һәм аңа карата кызыксыну уяту. Татарстан Республикасының мәдәният министры урынбасары да проектның Татарстандагы чагылышын кайгырта. Шигелгән Россия картасы июнь уртасында халыкка күрсәтелер дип көтелә. Искәндәр Гыймалдинов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Виртуаль китап битләрендә дә жанлана торган тарих. Татарстан Милли китапханәсендә республика төзелеш тармагының 100 еллыгына багышланган яңа басма тәкъдим ителде. Уку гына түгел, ишетү һәм күрүдә. Яңа формат төрле дәрәҗәдәге мәгълүматны алу мөмкинлеген бирә. Күләмле архив материаллары цифрлаштырылган. Бу кыю яңа проект. 100 еллык тарихы булган төзелеш тармагының тарихы турында тулы мәгълүмат белән яңартылган мультимедиа китабы. В итоге родилась книга, которую можно листать. Китап белән төрле электрон форматта Androidлар, iPhone'лар, iPad'лар кулланып танышырга була. Турдан-туры аралашу килеп чыга. Китапны укыйсың да, оннан тере мәгълүмат аласың. Ул тере кеше белән сөйләшкән кебек тәэсир калдыра. Китап төзелеш, архитектура һәм уникаль объектлар төзегән кешеләр турында. СССР чорларының фотосурәтләре белән янәшәдә QR-код. Аның ярдәмендә графиканы төзелеш башланган вакыттан видео архивына карарга була. Я не буду тогда звук на телефоне включать. Самое интересное в этой книге было, конечно, использование. Бу китапта иң кызыгы цифрлы технологияларны куллану. Алар ничектер китапны жанландыра, фотосурәтләр күз алдында яңара. Монда ретро архивлар материалларын интеграциялау мөмкинлеге бар. Интегрировать. Әлеге китапны әзерләүдә 300 кеше катнашкан. Алар архитекторлар, программистлар, графика дизайнерлары, журналистлар. Мондый басма республика китапханәләрендә иң күп укылыр дип көтелә. Фарис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Этне Татар дәүләт театрында яңа премьера Урмандагы тамаша исемле спектакль дөнья күрде. Тулырак алдагы сюжетта. Карату жазанны туктатам. Сиңа сүзем бар. Әзерләнеп қойылған декорация ут тамашачылар Урмандагы тамаша исемле спектакльдә бик зур роль уйный. Нәни артистлар премьерага бик ныклап әзерләнгәннәр. Алдагы елларда безнең күп куелган спектакльләребез бар. Алар тоже бик күп фестивальләрдә урыннар алган. Балалар сәхнә түгәрәгенә яратып йөриләр, күп кенә фестивальләрдә, бәйгеләрдә катнашып җиңү яулыйлар. Мин Карату җиннәр ролендә уйныйм. Гомумән бу роль минем өчен бик җитен булмады, чөнки мин театрда беренче тапкыр гына түгел. Мин уже 5нче елымны укыйм. Шуңа күрә мин уялмыйм. Бу шакыта татар шигырьләр иҗат итәләр һәм YouTube каналына урнаштырып баралар. Балаларның киләчәктә театраль училищесына укырга кереп, тормышларын сәхнә белән бәйлиселәре килә. Ә берничәсе инде театраль училищесын тәмамлап килә. Безнең театрда 5 ел укыйбыз. Актерлык осталыгыннан, сәхнә теленнән, история театры, беседа о театральном искусстве һәм хореография. Апрель айында тагын бер яңа спектакль дөнья күрәчәк. Тамашачылар зарыгып көтәләр. Динә Нәҗметдинова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Ильис Зәйниев әсәре буенча мәдәният спектакленең ачык репетициясе үткәрелде. Тамашачыны алда ниләр көтә? Һәм башка сорауларга җавап Искәндәр Гыймалдинов язмасында. Ачык репетиция вакытында журналистларга режиссер һәм артистлар белән сөйләшү мөмкинлеге бирелде. Бу спектакльдә мин әти ролен башкарам. Финалда гына керсәм дә үземнең ролемне бик җаваплы һәм спектакльдәге бер бик төпле рольләрнең берсе дип саныйм. Илгиз Зәйниевнең Мәдинә фаҗигасы асылда гап-гади мелодраматик сюжетка нигезләнә кебек. Җәүдәт белән Мәдинә бер-берләрен ярата.
Әмма байлыкка кызыгып, егет башкага өйләнә. Конкрет елга, яки анда тарихта булган ниндидер конкрет вакыйгага бәйле түгел. Монда кеше фаҗигасы ята, кеше язмышы ята нигездә. Автор бу әсәрдә кешене Аллаһы Тәгалә тарафыннан булдырган һәм билгеле бер гармонияга салынган зат итеп өйрәтә. Искәндәр Гыймалдинов, Дамир Мухаммедханов, Татарстан яңалыклары. Созвездие йылдызлык Татарстанның яшь талантлары өчен Россия күләм таныта һәм иҗади юнәлеш бирә торган тулы бер хәрәкәткә үрелгән проект. Республиканың зона-ара сайлап алу турлары уза. 17 мартта Арча талантлары барлана. Безнең хәбәрчеләр Әгерҗидә узган чараны күреп кайтты. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән киләчәк буынның иҗат элитасы булдырыла. Проект лауреатлары Татарстан һәм Мәскәүнең әйдәп баручы югары уку йортларын тәмамлый. Әгерҗидә финалга узучыларны котлаганда Нурия Хашимова нәкъ шуны искәртте. Сезне барыгызны да бүгенге Созвездие йылдызлык фестивале белән Татарстан Республикасы аппараты җитәкчесе Әсхат Әхмәтович Сафаров исеменнән иң изге теләкләрне юлларга һәм тәбрикләргә сезне рөхсәт итегез. Чыннан да, безнең фестиваль Созвездие йылдызлык 22 ел буе үзенең юлы белән, үзенең гадел, үзенең матурлыклары белән 22 ел буе һәрберебезне зата бара. 22 ел зата барган фестивальдә бу юлы Аксубай, Әгерҗе, Менделеев, Актаныш, Чистай, Мөслим, Минзәләр районнарыннан килгән балалар чыгыш ясады. Әнә ничек сәхнәдә ут уйната Татарстанның мәдәни үсешен дәвам итәсе киләчәк буын. Берсеннән берсе талантлы. Шуңа да жюриларга сайлап алу җиңелләрдән булмады. Карагыз әле бу балалар, җырлар, биюләр, барсы да үз илен яратып, үз халкы белән горурланып, үз биюләребезне биебез. Шуңа кадәр бу балалар безнең настоящий геройлар, име балалар. Ә сезне без чакырабыз суперфиналга, Казанга. Казанга суперфиналга күбесенчә Аксубай, Яңа Чишмә һәм Чистай районнары балалары үтте. Мөршидә Җиһан, Руслан Шихабетдинов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.